Исәнмесез балалар, бүген без сезнең белән онлайн дәресебездә мөмкинлек турында сөйләшәчәкбез. Нәрсә ул мөмкинлек? Ожеговның аңлатмалы сүзлегендә возможность мөмкинлек сүзе нәрсәне дә булса тормышка ашыру өчен кирәкле чара, шарт хәл дип аңлатыла. Энеңә яңа уенчык сатып алу өчен акча, икенче төрле әйткәндә чаралар кирәк. Күктәге йолдызларны карау өчен махсус инструментлар, приборлар кирәк. Эш башкару өчен инструментлар шулай ук чаралар дип атала. Мәктәптә велосипед ярышы барып чыксын өчен, анда барлык сыйныф укучыларының катнашуы кирәк. Аны үткәрүнең шарты шундый. Туңган елгада yüзеп булмый, юлда машинада барганда бөтен транспорт туктап торап икән, узып китеп булмый. Хәл шундый. Кеше чараларга ирешә ала, акча эшли, инструментлар сатып ала, шартларны да кешеләр үзләре билгели һәм барлыкка китерә ала. Сүз куешалар, килешәләр, ә хәлләрне кешеләр исәпкә алырга тиеш. Тормыш чаралары, шартлары һәм хәлләре төрле кешенең төрлечә була. Кемдер башкалардан яхшырак сикерә һәм тизрәк йөгерә, ә кайбер балаларга йөгерергә һәм сикерергә ярамый. Сәламәтлекләре мөмкинлек бирелми. Аларның сәламәтлекләренең мөмкинлекләре шикләнгән була. Шикләнгән мөмкинлекләр аларның нинди булуы һәм аларны кемнәрнең җиңәргә тырышуы турында. Даун авырулы гимнаст Андрей Востриков спорт гимнастикасы буенча сәламәтлекләре шикләнгән кешеләр арасында Россия һәм дөнья чемпионы булды. Афинадагы Олимпиада алдыннан ул 3 аяк бармагын сындырган булган. Шулай ук да чыгыш ясады һәм 4 алтын һәм 2 көмеш медаль яулады. Аның авыры тумыштан, аны давалап булмый. Андый авыруга дучар булган балаларның үсешендә зур проблемалар була. Алар башка балаларга караганда соңрак йөри, сөйләшә башлыйлар, еш авырыйлар, уку да катлаулы була. Андыйларга сәламәт булаларга караганда бөтен нәрсә авыр бирелә. Андрейга да күп нәрсәне җиңәргә туры килә. Хәзер балалар мөнәсәбәтләрнең мөһим ягы турында сөйләшеп китик. Сәламәтлекләренең мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне балалар итеп күз алдына китереп бара. Башка балалар кебек үк аларның да яратыласы, якланасы, хупланасы килә. Алар да аралашырга, уйнарга, җырларга, шигырь сөйләргә, кызыклы мәсьәләләргә чишәргә тели һәм башкаларга булышырга, ничек тә булса файдалы кеше булырга. Сәламәтлекләренең мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр башкалар белән бергә булырга тели. Тик менә башкаларның гына бөтенесе дә моны теләми. Шундый кешеләр бар, аларны рәнҗетәләр, үртиләр, алашырга теләмиләр. Ә бит мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр иң беренче чиратта тирә-юньдәгеләрнең игътибары, яхшы мөнәсәбәтләре кирәк. Алар өчен бу бик мөһим. Бу кешеләрнең ихтыяҗлары үзенчәлекләре. Нәрсәне дә булса эшли алмаган вакытта аларга өстәмә ярдәм таләп итә. Сукыр кешегә аның белән күбрәк сөйләшүләре һәм аңа ешрак кагыйларын кирәк. Ул шулай сезнең яңашәдә икәнлегегезгә ышана. Балалар, без сезнең белән бүген мөмкинлек турында сөйләштек. Онлайн дәресебезнең теория өлеше тәмам.